Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналында манзара тапшыруын карыйсыз. Бәхетнең иртәгесе юк, кичәгесе юк, ул үткәннәрне хәтерләми, киләчәк турында уйламый. Аның бары тик бүгенгесе генә бар. Ул да көн түгел, мизгел генә. Булган әйберне кадерле белгәндә генә син бәхетле булачаксың. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Нәкъ менә шундый матур фикерләр, яхшы уйлар белән тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Хәбәрчебез Гөлнур Габдрахманова белән Совет чорының фәнни тикшеренү институтының уникаль архив материалларын саклаучы Прометей оешмасына барып кайтырбыз. Балаларның йөзендә һәр вакыт елмаю булсын. Әти-әниләрнең күңелендә алар өчен горурлану хисе яшәсен. Балаларны яклау көнендә шәһәребездә күп чаралар гөрләде. Безнең хәбәрчеләребез дә аларның шаһиты булды. Шифа аяк астында дип юкка гына әйтмиләр, укропның файдасы хакында белербез. Татарстан Республикасының Балык Бистәсе районына сәяхәткә барып кайтырга тәкъдим итәбез. Биредә Күки дип аталган гүзәл табигатьле, ихлас халыклы авыл бар. Һәрбер авыл үзенең шәхесләре белән горурлана һәм Күки авылында да Россия Федерациясының атказанган урманчысы профессор Харис Гайнетдин улы Мусин туып үскән. Аның әтисе Гайнетдин абый биредә яшәгән Бөек Ватан сугышы ветераны һәм чишмәләрне карап тәрбияләп торган ил карты да иде. Әлегә авылның тарихы да бик үзенчәлекле. Күки авылында 20-нче гасыр башына караган 2 бина сакланып калган. Дөрес, элек кибет булган корылма җимере хәлдә, ә менә 1903 елгы бай Сәләхи йорты әле бүген дә төзек хәлдә. Бу йортны авыл бае Сәләхетдин Хөснетдинов төзетә, ләкин аңа анда бәхетле яшәргә насыйп булмый. Совет хакимияте урнашкач аларны авылдан сөрәләр. Бай Сәләхи дип халык әйтә инде аны. Менә шуңа күрә Бай Сәләхи дигәч инде ул бик аңлаешлы гына нәрсә икәнлеге. Беренче тапкыр сөрергә килгән чакта, хуарга килгән чакта аны халык җибәрмәй, уртага алдылар дип сөйләделәр. Мин ул вакытларны белгән апалардан, абыйлардан сөйләтеп өлгердем аны, ярый. Җибәрмиләр, чөнки аларның инде файдасы тигән барбер халыкка. Бурычка биреп торса да файдалы бит ул. Үзең гомер иткән байлык туплаган нигезеңнән аерылып китү бер кемгә дә җиңел түгел. Бигрәк тә халык дошманы дип авылдан сөрелгән чакта, күңелнең бер җирендә без әле кайтырбыз дигән өмет яши. Кызлары аларның кире кайтырбыз әле дигән өмет булгандыр инде. Шушыннан ерак кына түгел бер күршеләргә үзенең яхшы бишмәтләрен, күлмәкләрен биреп калдыра, ләкин кире алып кияргә мөмкин булмый инде. Икенче тапкыр киләләр, ансысында инде куып җибәрәләр, шул кызыл армеецлар киләләр кораллар белән. Менә шуннан бирле инде бу авылга алар барыбер кайтып китәләр, авылны беләләр алар, өзмиләр элемтәне. Туганнары да күп аларның авылда. Аларның шәҗәрәләре дә узын, данлыклы шәҗәрә, аны безнең өйрәнеп бетерәсе бар әле. Димәк, авылга кайту хыялы барыбер чынга аша. Күки бае Сәләхетдин Хөснетдиновның оныклары бүген авыл белән нык бәйләнештә. Сәүдәгәрлек аларның канына сеңгән күрәсең. Бай Сәләхи оныклары үзләре бүген Казанда кибет тоталар. Бу тарихлар турында авыл халкы белә һәм киләчәктә ул китапта да урын алырга тиеш. Соңрак инде ул авылда авыл советы бинасы булып, аннан соң китапханә булып, медпункт булып файдаланылды. Соңгы елларда картлар йорты булды, библиотека булып торды һәм бүгенге көндә бушап тора ул. Инде ул тарихи архитектура истәлеге булып, тарихка керергә вакыт җиткәндер инде аңа. Бай Сәләхи йорты Күки авылының бер үк вакытта күрке дә үзендә тарихның кара тапларын саклаган җирдә. Ул бай тарихлы авылда сакланып калган биналарның берсе. Чөнки башка авыллардагы сыман Күкидә элеккеге мәчет бинасы сакланмаган, ә хәзерге мәчет 1992 елда яңа урында салына. Булат Галиев заманча эксперименталь сәнгать өлкәсендә дөнья күләм танылган кеше. Медиа рәссам, галим, сәнгатьнең төрләрен синтезлау теориясе практика. 1962 елда Казан авиация институтында Прометей дип аталган студентлар конструкторлык бюросы ачыла. Әлеге оешманың эшчәнлеге хакында Гөлнур Габдрахманова, безнең хезмәттәшебез, белешеп кайтты.
Казанда Булат Галиев исемендәге аудиовизуаль һәм технология сәнгатенә ярдәм итүче оешма бар. Ул Прометей дип атала. Андагы материаллар Совет чорының фәнни тикшеренү институтының уникаль архивлары. Бу институт эшчәнлеге сәнгать синтезы, шәһәрнең утлар белән бизәлеше, космонавтлар өчен яңа җайланмалар уйлап табудан гыйбарәт. Получили возможность показать обширную коллекцию, которая накопилась у фонда. Фондта 60 ел буе тупланган зур коллекциябезне күрсәтергә мөмкинлек булды. Монда күп кенә китаплар, видеоматериаллар, фотографиялар, архив документлары һәм ут һәм музыка макетлары урнашкан. Күргәзмәдә 7 проект урын ала. Бу Александр Скрябин, Григорий Гедония, Евгений Мурзин, Булат Галиев, Флориан Юрьев һәм Сергей Зорин эскиз проектлары буенча ясалган ут һәм музыка залларының архитектура макетлары. Бүтән макетларның нигезендә композитор Александр Скрябинның новаторлык идеялары тора. Ул музыка, ут, бию, исләр, архитектура синтезын тудырырга хыялланган. Хәтта сәхнә табигать белән бәйләнешкә кереп китүне күз алдында тоткан. Этот проект, этот макет был сделан на основании рисунка Александра Николаевича Скрябина. Бу макет танылган рус композиторы Александр Николаевич Скрябин проект рәсеме буенча ясалган. Аны хәзерге заман архитекторлары HD форматында чыгарганнар. Скрябин мондый төрле утлар белән янып торган храм булдырырга хыялланган. Второй проект – это посвящение Василию Кандинскому. Икенче проект Михаил Гарсияның эше. Ул Василий Кандинскийның зур утопия булган бина идеясына багышланган. Монда нигезгә кырмыскалык алынган, бүлмәләр һәм сукмаклары белән. Бина 400 метр биеклектә булырга тиеш булган. Монда шулай ук татар филармониясе макеты да ясалган. Аны Булат Галиев, Галимҗан Барудинның туганы ясаган. Әмма ул тормышка ашмый калган. Самый большой макет, представленный на выставке, это светопамятник революции. Иң зур макет революцияга багышланган һәйкәл макет. Аны Григорий Гедония макеты белән ясаганнар. Ленинград рәссамы классик сәнгать урынына утлы музыка, утлы архитектура, утлы театр килергә тиеш дип әйткән. Бу 2000 тамашачыга театр залы дип уйланылган булган. Шушы макетлардан Россиядә аудиовизуаль, кинестетик, технологик сәнгатьнең, медиа артның, электрон музыканың башлангычын, тарихын күреп була инде. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябездә кунакта Әдилә Аббазова, психолог. Хәерле көн исәнсез. Әдилә, исәнсез. Ниһаять инде көтеп алынган каникуллар башланды. Һәм менә шушы каникулны ялны ничек дөрес оештырырга безгә киңәшләр биреп китсәгез иде. Жәге ялны оештыру турында сөйләшкәндә, иң беренче чиратта балага нәрсәдән ял итәргә кирәк икән соң дигән сорауга җавап бирергә кирәк. Ягъни булса, ел дәвамында физик һәм психоэмоциональ киеренкелекне нәрсә булдырган. Без бит инде ел дәвамында балага мәктәп яисә балалар бакчасы ул синең эшең, син анда барырга тиеш дип гел әйтеп торабыз. Шуңа күрә авыр мәктәп елыннан соң балага әлбәттә китап дәфтәрләрне алып ташлап, рәхәтләнеп туйганчы йокларга, ял итәргә, урамда уйнарга кирәк. Әлбәттә, бала өчен кагыйдәләр, кысалар бик кирәкле нәрсә, алар турында онытмаска кирәк. Монда сүз, ниндидер йорт эшләре яисә китаплар уку турында бара. Алайда бала булып калырга тиеш. Аны балачак вакытыннан беренчектә мәхрүм итәргә ярамый. Балачакта булмаса, кайчан соң инде ул теге рәхәтләнеп урамда йөрергә, яшьтәшләр белән аралашырга, яңа элемтәләр булдырырга, ял итәргә. Психик ял итү, психиканы ял иттерү бу бик кирәкле процесс һәм бу процессны балада оештыруны һәм планлаштыруны таләп итә процесс. Бу ата-ананың төп вазифаларыннан берсе бу баланы ял итәргә өйрәтү. Укырга гына түгел, ял итәргә дә. Ничек өйрәтергә соң баланы? Аның ялы интернетта утырып телевизор карауга гына кайтып калмасын өчен нәрсә эшләргә? Иң беренче чиратта ялны бергәләп алдан планлаштыру. Ел дәвамында нәрсәне эшләргә теләгән идек, әмма вакыт җитмәде, шул шөгыльләр исемлеген булдыру. Балага ниндидер очрашулар, мероприятияләр календарен булдырырга тәкъдим итү. Балага мисал күрсәтү, олылар ял итеп үзләре мисал күрсәтү. Һәм инде әлбәттә бу ниндидер гади, әмма бик ресурслы
бик ресурслы әйберләр. Җәй бит ул теге диңгезгә барып кайту гына түгел, җәй ул табигатькә якынрак булырга мөмкин булган бик матур чор. Һәм шуңа күрә теге гади һәм ресурслы шөгыльләр, ничектер теге авылга барып ял итү, аланнар, җәйге аланнар, тематик аланнарга бару, саф һавада йөрү, суда кыйыну, яланаяк. Әти-әнисенә булышудыр да бәлки. Әлбәттә, бу кысалар турында булышу әлбәттә булырга тиеш. Һәм ничектер менә шулай теге күбрәк уйларга түгел, тоярга, хис итәргә юнәлгән шөгыльләр. Чыннан да шулай. Менә тагын бер шундый сорау, без чиктән чиккә ташланабыз буга инде, кайбер кеше әйтә, гаджетларны алып атырга кирәк, бөтенләй күрсәтмә, духада булмасын дигән кебек. Ләкин менә минем уйлавымча, дөньяны танып белүнең бик кызыклы ысулы ул мультипликация, әймә кинолар карау, алардан бөтенләй тулайым мәхрүм итү шулай дөрес түгелдер инде. Ниндидер бер чик беләгенә компьютерданмы, телефоннанмы, телевизорданмы мультфильмнар карарга ярыйдыр инде? Әлбәттә, ярый, әлбәттә. Бу безнең Көннәр буе түгел инде. Әйе, бу безнең тормышыбызга шундый килеп кергән әйбер, һәрбер улы кеше, һәрбер кеше телефонда, интернетта бит инде. Шуңа күрә балалар да моны күрә, әлбәттә аларда булырга тиеш, әмма шикләр булырга тиеш. Көненә дә 2 сәгать, 1 сәгатьме кемгә ничек уңайлы дип әйт, һәм баланың яшенә карап әлбәттә. Әлбәттә бу булаган әйбер, аны моннан башка мөмкин түгел инде бүгенге тормышны күз алдына китерү. Ләкин имгәнүсез, травмасыз гына теге нәрсәдер беләндер мавыктырып алып килү кирәктер инде. Әйе. Әдилә, әмнә кайбер кешеләр җәй буена балаларын авылга озата да, шуның белән Аллаһ хәбәр дигәндәй, сез менә бу әби, бабай тәрбиясе, авыл тәрбиясенә ничек карыйсыз? Бала көн узын теге иректә, әти-әнинең контролыннан башка яши. Нинди моның плюслары һәм минуслары? Минусларынан теге җәй буена ук кирәк түгелдер дип уйлыйм мин. Әби, бабай бу бала өчен бик кирәкле кешеләр. Алар шундый өстәмә җылы бирә торган кешеләр. Алар белән аралашу әлбәттә баланы теге шәхес булак формалаштыру өчен бик кирәкле кешеләр. Аларга бу бик кирәкле әйбер. Шулай да җәй буена баланы әби, бабай карашына гына, карамагына гына калдыру дөрес түгел. Бу ниндидер теге шикләнгән, бер ай яисә 2-3 атна шунда кайтып ял итү, аннары инде кабат шәһәр җиренә ничектер теге ата-аналар белән бергә ял итүне планлаштыру бик кирәкле әйбер. Димәк, бу вакытны инде бераз шикләргә кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Минем уйлавымча бөтенесе аңлашылды. Тагын бер зур микән кичкенә бер киңәш бирәсем килә. Әһәмиятле киңәш бала өчен бик ресурслы һәм иң кыйммәт әйберләрнең берсе ял иткән әти-әни. Шуңа күрә үзегез аларга шундый киңәш бирим, үзегез ял итегез һәм балага матур мисал булып торыгыз. Бала сезнең теге арыган йөзегездән, ниндидер теге вакытым юк дигән фразалардан ял итсен иде. Үзегез дә ял итегез һәм балага матур мисал булыгыз. Димәк, ялны бергә планлаштырып үткәрергә кирәк. Гаилә өчен матур традицияләр булдыру өчен бик яхшы шарт. Бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Әдилә, киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Бездә кунакта психолог Әдилә Аббазова булды һәм без инде дәвам итик. Бала бәгырь җимеше. Балаларның киләчәге матур булсын өчен тыныч, имин тормыш, яраткан туган җир, гаилә җылысы, күңелле балачак кирәк. Күптән түгел генә балаларны яклау көнен билгеләп уздык һәм шушы вакыйгаларны кабат хәтердә яңартырбыз. Балаларны яклау көне уңайыннан Туган авылым комплексында балалар өчен ярминкә оештырылды. Ул балаларда гына түгел, олыларда да зур кызыксыну уятты. Мизгелгә генә булса да, һәркем үзенең бала чагына кайтып килде. Һәр вакытта да шушындай балалар өчен бәйрәмнәр үткәргәндә, син үзеңнең бәләкәй чагыңа кайтасың. Ул Сабантуй беренче үгәйме. Шушы ярминкәләрдә ул мороженое алалар, матур бизәнү әйберләре. Кызлар инде алар күбрәк тайраталар андай әйберләрне. Хәзерге вакытта инде кул эшләреннән ясалган төрле бизәнү әйберләре, сабыннар, алар балалар өчен дә бик кызык. Шулай ук шушы ярмаркада, ярминкәдә инде безнең мастер-класслар балалар өчен дә. Ярминкәдә рәсем ясау, төрле бизәкләр төшерү мөмкинлеге бар иде. Үзенчәлекле уенчыклар, кул эшләнмәләре тәкъдим ителде. Бирегә килеп керү белән балаларны, аларның әти-әниләрен курай тавышы каршы алды.
Музыкант Рафаэль Гайзетдинов ярминкәгә татар курайларын алып килгән. Ул да мондай чараларда бала чагын исенә төшерә икән. Бала чакта хатирәләр мотор дисәм була, чөнки мин гармонда уйнарга ярата идем, җырларга ярата идем. Шуның белән бөтен культурный чараларда катнашырга туры килде. Бу чарада мин беренче тапкыр катнашам. Һәм менә алда шундай күп балалар үзеңнең балачагың искә төшә, рәхәтләнеп, ваемсыз вакытлар, бер кайгысыз вакытлар алда әле 3 ай каникул рәхәтләнеп үткәрергә була. Мин үзем теге авылда үскәч, авыл теге болыннар инде күз алдыма килә, хәзер менә көтәсе була дип инде күз алдыма китерәм. Шундай иң җылы рәхәт вакытлар дип булып торам инде. Бәйрәмне күрергә, ярминкә белән танышырга Казанга махсус кунакка килүчеләр дә бар. Бу бәйрәм инде бөтен халыкка, бөтенебезгә зур бәйрәм, чөнки балалар безнең тормышыбызның яме. Бәйрәм бик күңелле үтә, бик күңелле бара. Алга таба да шулай булыр дип өметләнәбез. Балаларның күңелләре шат булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Бу бәйрәмгә мин бик шат. Шушы бәйрәмгә әнием белән килдем. Балаларның йөзендә һәр вакыт елмаю булсын. Әти-әниләрнең күңелендә алар өчен горурлану хисе яшәсен. Ә олылар бер кайчанда үзләренең сабый вакытларындагы самимилекне югалтмасыннар иде. Берничә минуттан студиябездә кунакта Салават көпере журналының баш мөхәррире Зилә Фәйзуллина булачак. Әлегә бездә кыска гына реклама. Һәр шәршәмбе көнне сезнең игътибарга гадәттәгечә республика матбугатына күзәтү тәкъдим итәбез. Сәхнә журналының җәйге санын көтәсезме? Сәнгать дөньясының иң соңгы яңалыклары сез яраткан журналның яңа санында. Тышлыкта яңа йолдыз проекты җиңүчесе яшь җырчы Эльвира Мифтахова. Җырчы үзенең иҗат яңалыклары, шәхси тормышы һәм киләчәккә планнары хакында сөйләде. Галиәскәр Камал театрында премьера «Көзге кайтаваз». Авторы Рөстәм Галиуллин. Спектакльдә кешелек тормышының мәңгелек темалары заманча аңлаешлы телдә һәм зәвыклы юмор аша тәкъдим ителә. Сәхнә журналының июнь санында премьера хакында рецензия укый аласыз. Яңа санда халкыбызның моңлы җырчысы Габдулла Рахимкулов истәлегенә композитор һәм нәфис сүз остасы Алмаз Хәмдин хатирәләре урын алды. Шулай ук танылган пародия остасы, җырчы, алып баручы, шоумен Әбри Хәбриев белән кызыклы әңгәмә дөнья күрде. Сәхнә журналы сәнгатьнең төрле жанрларында иҗат итүче шәхесләрне барлый. Июнь санында укучыбыз рәссам-монументалист Фәрит Вәлиуллин белән әңгәмә укый ала. Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итү картинасы, Кол Шәриф мәчете гөмбәзенең эчке ягыннан бизәлеше, Казан урамнары, табигать күренешләре, булар барысы да Фәрит Вәлиуллинның иҗат җимешләре. Быел Татарстанның атказанган артисты Фируза Зиннатуллина матур юбилейын билгеләп үтте. Шул уңайдан Габдулла Кариев исемендәге Яшьләр театры артисты балачак хатирәләре театр сәнгатенә килү тарихы һәм шәхси тормыш хакында ачыктан-ачык сөйләде. Редакциянең тагын бер кунагы Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театры артисты Рауил Гыйләҗев. Тиздән артист үзенең 50 яшьлек юбилейын билгеләп үтәчәк. Аның артистның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге планнары яңа санда булыр. Ялкын журналының июнь санына да күзәтү ясыйк. Тышлыгында сине 3 миллионга якын аудиториясы булган популяр блогер, хижина музыканты YouTube каналы авторы һәм шәп блогерның амбассадоры Раил Арсланов сәламли. Интервьюда ул үзенең блогерлык юлы, тәүге концерт туры һәм йөргән кызын нинди итеп күрү турында сөйләде. Шулай ук шәхес сәхифәсендә яшь программистлар Даниэль белән Минтимер һәм мөселман активисты Альбина белән әңгәмәләр көтә. Җәй күпләр өчен укудан ял итү вакыты булудан бигрәк лагерьләр чорыда. Бу санда лагерьгә барырга әзерләнүченең чек-листын тупладык һәм быел сәләт базасында ачылучы яңа аланнар турында яздык. Кызыклы фән сәхифәсендә без киләчәктә моданың нинди үзгәрешләр кичерәчәге турында сөйләшербез, әмма киләчәк бик тиз якынлаша. Моны без нейрошелтәрләрнең тормышыбызга ни дәрәҗәдә үтеп керүеннән дә чамалый алабыз. Бу санда без нейрошелтәрләр ярдәмендә музыка язып карарбыз. Инструкция әзер, сиңа кулланып карарга гына кала дип яза журналистлар. Тәҗрибә сәхифәсендә сине яшәү урынын алыштыруга әзерлек, укытучы баласы булуның плюс-минуслары, югары уку йортын ташлаучылар белән әңгәмә һәм
һәм алдағы сандагы темаларны дәвам итеп, әти белән ул һәм әни белән ул мөнәсәбәтләре турында язмалары көтә ди журналистлар. Һәм бу санда без берсенә-берсе кызыклы сәяхәтләр турында язмаларда әзерләдек дип өстиләр алар. Монда Агыйдел буйлап йөзү дә, Эльбрус тавы да, поездда 2 тәүлеклек юл да бар. Иҗат сәхифәсендә сине тәүге гашыйк булу турында мәхәббәтнең туган көне исемле хикәя көтә. Шактый кызыклы. Чираттагы кунагыбыз белән танышыр вакыт килеп җитте. Бездә кунакта Салават күпере журналы баш мөхәррире Зилә Файзуллина. Зилә, исәнмесез? Исәнмесез, исәнмесез. Зилә, шушы җәйге айларда сез инде безне үзегезнең яктыдан якты, шундый ачыктан ачык матур журналларыгыз белән сөендерәсез. Бу санда ниләр көтелә? Иң элек мин укучыларыбызны да, аларның әти-әниләрне, тәрбиячеләрне, укытучыларын да җәй башлануы, димәк каникул башлануы белән котлыйм. Һәм инде менә яраткан журналларны укырга вакыт тагын да күбрәк. Бу юлы безне күргәнегезчә матур Шиби Сәләмли, аның исеме Шип-Шип. Әкиятне Айсылу Имамиева язды. Бу безнең яшь талантлы язучыбыз дип әйтергә кирәк. Һәм без балаларны монда төрле йорт кошлары белән таныштырабыз. Күпләре без балаларның инде каникуллар дәвәтиләренә янына авылга кайтыр. Турыдан-туры катнашыр, танышыр бу кошлар белән, әйме? Кемдер инде лагерьларда булып бу журналны укыялар. Менә монда төрле логик уеннар. Алар һәр вакыттагыча матур, бизәлешле һәм балаларның иң яраткан наклейкалары да биредә. Монда баш ватырга да, монда тәрбиячеләр, әти-әниләр өчен ярдәмлек тә бар. Менә бу киселә торган уен, монда кисеп, иң кичкенә яшьтәге балалар белән монда һәрбер кошка үз атамасын табып булачак. Инде монда матур итеп бизәдек без шигырьләрне дә, аларны Айгөл Аюпова язды. Ахырда без Мордва милли курчагын кисеп, аны менә бу халкының киемнәре белән дә танышырга мөмкинлек бар. Һәр вакыттагыча Салаватик безнең арткы тышлык битендә бу юлы Тала җырын, халык җырын, һәр безгә таныш җырны без менә башкачарак яздырдык. Анда хәтта Мексикага җибәрдек үзебезнең Салаватикларны, һәм әле ярдәмгә безнең элекеге Казан егетләре Төркі мәсалисларын шақырдық, экс-Казан егетләрен дейме, һәм бергәләп матур гына клип, менә күптән түгел бер айлап YouTube-та барлыкка килде, чыкты, һәм матур караулар гына җыя, балаларыбызны сөендерә. Димәк, менә шундый җәйге безнең июнь саны Салават күпере. Шуннан да шактый кызыклы. Менә берсеннән-берсе дөрестән дә Әдилә белән килешмәй булмый, матур, ачык төсле. Моны инде балалар кулларны алуга, ниндидер бәйрәмгә ирешкән кебек кабул итә торгандыр дип уйлыйм. Менә рәссамнар, башка кешеләр җәлеп ителәме менә буларны иҗат иткән вакытта? Әле үзегезнең коллективта миндә алар. Әлбәттә, бар коллективтагы кешеләр, алар күп түгел, 3-4 дип әйтергә кирәк кешеме, һәм бик күп авторлар, шул рәссамнар, алар шактый зур хезмәт бит минем аңлавымча. Нәкъ шулай, 3 ай эчендә юк ак кагаздан өр-яңа журнал булдыру. Монда күләме зур булмаса да, күрәсезме, төрледән төрле рәсемнәр бар. Шуңа күрә, безнең журналларны гомумән балаларны яратучы кешеләр генә эшли ала. Чөнки күрәсезме, күңелләрен биреп эшләгәне күрелә, рәсемнәрдә дә алар ачык, алар матур. Балаларны яратмасаң, гомумән балалар өчен мондай журнал чыгарып булмас иде. Зилә, сез икенче һөнәрегез буенча бит әле психолог, ялгышмасам. Менә бу сезгә ярдәм итәме шушы эштә? Әлбәттә. Ничек ярдәм итә? Мин балалар белән бик еш аралашам. Безнең бар белгәнегезчә яшь хәбәрчеләр, һәм менә аларның күз карашыннан да, сүзләреннән дә мин инде аларның кәефләрен сизәм. Һәм беләсезме, бер көнне миңа бер әни сер генә итеп әйтте. Аның 12 яшьлек кызы бар. Һәм киләчәктә кем булырга телисең дип сорау биргәнгә, инша яздырганнармысы мәктәптә, минем Сабанты журналының редакторы буласым килә, минем Зилә апа буласым килә дигән инша язган. Менә шуны ишеткәннән бирле минем күңелләрем инде тулып йөри дип әйтимме соң инде. Димәк, әле мин Алла бирсә, бүгенге көндә без чыгарабыз, бик теләп бу журналларны, инде икенче алмаш буында
бар икән. Демәк, инде бу журналны чыгарга хыялланучы буында үсеп килә икән. Сез хезмәт тану дигән сүз, чыннан да монда дулкынландыра торган моментлар бар. Килешәм. Һәм 1 июнь безнең өчен зур бәйрәм, балалар көне, балалар бәйрәме оештырдык. Һәм шунда без Салаватиклар белән дә рәхәтләнеп 3 сәгатьлек концерт бирдек Туган авылым комплексына. Рәхмәт безне шунда кертүләре өчен, мөмкинлек бирүләре өчен. Менә шунда без көндәлек турында инде без бары тик интернет ашагына тамашачыларга хәбәр җиткерә алабыз. Экраннардагы QR кодлар аша кирип, мөхтәрәм җәмәгать, сез бу көндәлекнең хикмәтен белешә алырсыз. Сөйләмимме? Юк, сөйләмисез. Менә бу көндәлек турында социаль челтәрләрдә Зиләнең сөйләгәнен ишетә алырсыз, хөрмәтле тамашачылар. Бездә кунакта Салават күпере журналы баш мөхәррире Зилә Файзуллина булды. Аңа бик зур рәхмәт әйтеп саубулашабыз һәм тапшыруны дәвам итәбез. Балаларга шигырь өйрәтү аларны төрле яклап үстерергә ярдәм итә. Шигырь ятлаганда баланың фантазиясы да ныграк эшли, баш эшчәнлеге дә яхшыра икән. Хөрмәтле әтиәниләр, җәйге ял дип тормагыз, балаларыгыз белән шөгыльләнегез. Шигырь ятлау иң кулай, иң мәгъкүл ысул булачак. Önce kolfak bile gitti üzüme. Önce kolfak üzü ak bik kilişe yüzüme. Önce medşem kolfağıma yerim sinip güne. Sahnelerge çıkıp şırılım kolfaklar kiyip güne. İşleri bigrep takıp hiç kine bu şağım. Şu kışkırıp şileşmeğiz yıkağında kurşağım. Emin kübütke bararmın, idenedi yuvarmın. Enyimden kaytuğuna şey kaynatıp koyarmın. Yurt işlerimni bütürge kurşağımda uyanır. Benim kızım umham deyip eniyemde kuanır. Bibiga atiya tukay koda kitaba uzam ukubedlerge yağda uka tagan kadut kardeşet kiş gaga big jalabiş bigada bigada biki her bir kitaplık kiş. Barabız bitkeşetip şkafımız bir vakit ayırırga tutundu aldı bütün kıtımını. Rüya tuktamı, biribizde yıklamı, arşkadrim işigim, kilip çıktı kışıgım. Bigim açıkta da bizge, aptırap karaptıra, yanısı basıp dursan da, elege yaraptıra. Korkma sinyak bayandan, yaka bitu dişlemi, uzunu salkılmasan bir nerse de işlemi. Bigrek elin çıktı indi, aşıkmasu hiç kaşan, ana bit boyadan birli. Silkinmi de içmezsem, aytırsın da bir kanu basıp durgan jirine. Şul basıp durgan jirine, yatırga da irine. Ağbayının gajaplanığı çıkan hata yüzüne. Minyonda yalkav tugil dip, karab tıra kuzime. Qasım şəhərinin mədəni üsüş üzəgi bulğan Qasım Tarixi Mədəni Muzey Tıyılığı binasında Qasım Tatarları, Gailə Yədkərləri күргәзмәсе açılıb. Bu haqda Bütün Dünya Tatar Kongressinin matbuat xizməti xəbər idi. Biz Dərya səhifəsinə kelib jetdik. Sözünü onun alıb barışçısı Leysen Gaynullinaga bирәбез. Leysen, rəhim etегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Кояшлы Үзбәкстанның көнчыгышында урнашкан Наманган шәһәре инде күп еллар дәвамында гөлләр иле булып санала. Биредә ел сайын бөтен Үзбәкстаннан профессиональ флористлар һәм гөл сөючеләрне җыя торган чәчәкләр фестивале уза. Бәйрәмнең ачылу тантанасын хәбәрчебездә күреп кайтты. Festival масштаблы автомобиль парады белән ачылды. Чәчәкләр белән бизәлгән 200-дән артык машина шәһәр буйлап үтте. Бәйрәм үзе Наманган шәһәренең үзәк паркында узган иде. Namangan shahri, Namangan viloyati bilasiz, tadbirkorlik, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik, hunarmandchilik rivojlangan hudud hisoblanadi. Bu yerga keladigan sayyohlarimizni oqimini ko'paytirish orqali biz eng avvalambor xizmat ko'rsatish, xususan umumiy ovqatlanish, transport xizmatlari, mehmonxona xizmatlarini rivojlantirishga erishamiz. Bundan tashqari prezidentimiz ta'kidlab o'tganlaridek Namangandagi
an'anaviy gulchilikni sanoat darajasiga olib chiqish yo'lida harakat qilyapmiz. Mana shu joyda ekilgan 20 milliondan ortiq gullarimiz, parkni ichida hamda ko'chadagi gullarimiz hammasi faxr bilan aytishimiz mumkin, Namanganda namanganlik gulchilar tomonidan yetishtirilgan. Biriga O'zbekistonning o'zidan gina tugul, dunyoning 52 illidan qo'noqlar kelganlar edi. Shashak ekspozitsiyalari ko'rgazmasi, ko'ngilli konsert, shashaklar yarminkasi, bular borasida ularga deb hozirlangan. Biz Xorazmning Xiva tumanidan keldik. Şu festivalni ko'rish uchun, şu bu go'zallikni ko'rish uchun, ezgulik, go'zallik hamisha insonlarga yo'ldosh olsun. Olam tinch olsun. Rossiya davlati bilan ham biz shunday hamkormiz. Farzandlarimiz shu yurib shu hurmatimiz bilan Qozonda bo'lganman. Qozonda shu Tatar milletiga mensup ayollarning xonadonida bo'lganman. Shunday yaxshi eslayman. Hozircha shu opayimning otlari 1-may tug'ilgan kunlar edi. Biz shunday qilib nishonlab, shunday xursand bo'lganmiz. Bizlarni mehmon qilgan opayimiz. Shunisi qiziq, shashaklarga muhabbatni Namanganlarda bizning millatdoshimiz Tataristondan kelgan o'ng'ishli savdogar Tukumulin tarbiyalagan. 1830-yilda ruslarni, ya'ni musulmon tatarlarga nisbatan tazyiqi ostida To'qmullin avlodi ko'chib kelgan. To'qmullin bu kishi Qozon tatarga mansub bo'lgan, keyinchalik o'tiroq bo'lib qolib, bu yerda qarindosh urug' quda anda bo'lganligi uchun To'qmullin familiyasi To'qmullaboyev, To'qmullayev familiyasi bilan mashhur bo'lishgan. Uzoq vaqt o'sha Chor Samidarjavas vaqtida ham Namangan bilan savdo tijorat ishlarini olib borganliklari uchun shu Namanganda yashab qolishni ixtiyor etgan kishi. Ya'ni qadimda No'g'ay mahalla deyshadi. To'qmullin juda katta 1,5 gektardan ortiq yer sotib olib, gul ektiradi va aytaylik piyon bozori, piyon degan gul navini asosida nom qozonadigan bizda piyon bozori degan mashhur joy bo'lgan. Festival 21-iyunga qadar davom etib, shahar xalqi ham qo'noqlari uchun esdalikli voqea bo'lur deb kutiladi. Төбәк-ара Ак хисләр фестивале Әсәкәй район үзәгендә 10-нче тапкыр узды. Ул Оренбур өлкәсенең татарлар иң күпләп яши торган район. Әлеге җирлектә мәдәни тормыш кайный. Бу биредә гомер итүче актив милләттәшләр тырышлыгына бәйле. Фестиваль татар халкының гореф-гадәтләре, җырлары, моңнары, туган телебезне саклансын, яшьләребез белсен дигән теләк белән үткәрелә. Бу хакта тулырак үз хәбәрчебез репортажы. Аны сагынып алалар, конкурсантлар да, барысы да белә. Көтүп алалар. Максатыбыз балаларга, яшьләргә татар мәдәниятен таныту, иңдерү. Ел сайын фестивальнең форматы үзгәрә, шулай да туган тел номинациясе саклана. Безнең Ак хисләр фестивале быел үзенең калыбына кайтты дип әйтергә була. Чөнки без 2005 елда башлаган идек 3 буын катнашучылары белән. Яшьләр өлкән буынга карап, тагы да тартылырлар дип уйлыйбыз. Milli идея белән сугарылган әлеге бәйгедә фольклор коллективларының саны да елдан-ел арта тора. Без үзебезнең әби-бабайларыбыздан калган татар моңлы җырларыбызны җырларга тырышабыз. Күрше Самар өлкәсеннән килгән Әлмира Саитова да Сөембикә җыры белән жюри әгъзалары алдында үзенең осталыгын күрсәтте. Сәхнәдән җырның яңгыраса, Фаида сәнгать мәктәбенә йөрүчеләрнең, бәйгедә катнашучы авыл осталарының эшләре сыкландырды. Күргәзмәләренең төп бизәк темасы итеп чәчәк аткан алмагачларны алганнар. Моны Әсәкәй халкы да бик яратып көтеп ала. Елдан-ел осталык үткәрү осталыгы арта бара. Гран-прины яулаучы, шәл бәйләдем җыры белән Әсәкәй мәдәният йорты каршында эшләп килүче Мизгел җыр театры булды.
Оренбур яғы өзінің милләт пәрвәрлігі білән, шын татаршылығы білән айырылып тұра. Һәм бұл ғұрурланыр үшін бик тә зур ғәмәл. Киләчәк 18-нче фестивальнең дә максаты шул ук кала. Яшь башкаручыларны җәлеп итү һәм аларда татар рухын уяту, татар телен үстерү. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Sağlarımız, hürmetli tamaşaçılar, tapşırığımızı devam ettirəbiz. Hər nərsənin üzəyə gənə xas matурlығы üz yəmi bula. Anı görə bilirgə gənə kirək. Sizni yeniden selamlayalımızға biz bik şad manzara tapşırığında selamlayız. İcad Türkümü hem biz alıp barışlar. İldar Qiyamov hem Ədilə Səfərova sizə oңышлы, imin kün diləyimiz. Xəbərçimiz Gülnur Qabdırahmanova bilən Sovet Şırının Fənni Tekşіріну İnstitutunun unikal arxiv materiallarını saqlauшы Prometey uyuşmasına barıp qaytırбыз. Балаларның йөзендә һәр вакыт елмаю булсын. Әти-әниләрнең күңелендә алар өчен горурлану хисе яшәсен. Балаларны яклау көнендә шәһәребездә күп чаралар гөрләде. Безнең хәбәрчеләребез дә аларның шаһиде булды. Шифа аяк астында дип юкка гына әйтмиләр, укропның файдасы хакында белербез. Халкыбыз элек-электән шишмә күлләрне чистартып, күз карасыдай кадерләп торган. Безнең балачагыбыз да гүя шул саф шишмәләрдән башлана. Яшел чирәмле шишмә юлы безгә тормышка юл күрсәтә. Алар гүя халык тормышының истәлек хатирәләре турында сөйлиләрдер сыман. Biz devam ettik hem tamaşaçılarımızı virtual səyahətə alıb getdik. Yolumuz Kaliningradqa bulur. Kaliningrad şəhəri Россия Federasiyasının ən günbatış şəhərindəki görkəm tarixi şəhərlərinin birisi. Бранденбург қапқасы Калининградтағы 7 уникаль шәһәр қапқаларының бірісі санала. Ол Пруссия империясы вақытынан бирле сакланып қалған. 1657 елда қапқаны ағаштан тезиләр. Шәһәр ышанычлы сау астында булсын өчен капка алдына су тутырылган тирән чокыр казыйлар. 18-нче гасыр ахырында 100 ел үткәннән соң иске агач кырылманы кирпечтән салып куялар. 1843 елда капканың тышкы бизәлешен үзгәртәләр. Күп кенә декоратив элементлар ясала. Мәсәлән, менә бу ике горельефта фельдмаршал Герман фон Бойен белән генерал-лейтенант Эрнст Людвиг фон Астер ул заманның донлыклы хәрби эшлеклеләре сүрәтләнгән. Икенче Бөек Ватан сугышы вакытында Бранденбург капкасының исән калуы мөгъҗизага тиң. 1960 елда объектны СССРның мәдәни мирас фондына кертәләр. Хәзер исә ул дәүләт саклауына алынган. Калининградның башка капкаларыннан айырмалы буларак, Бранденбург капкасы бүгенге көнгә кадәр турыдан-туры башлангыч вазифасын башкара һәм шәһәр юл челтәренең бер өлеше булып кала бирә. Тарихи капканың эчендә хәзерге вакытта марципан музее урнашкан. Ул бик зур түгел һәм тулайым шушы десертка багышланган. Биредә Кёнигсберг марципаны тарихы, аңардан ясалган әйберләр белән танышырга мөмкин. Мәсәлән, Кёнигсберг кафедраль соборы
һәм төзелеп бетмәгән советлар йортыда марципаннан ясалган. Марципанны бәдәм чикләвегеннән борынгы рецепт буенча ясыйлар. Берлинныкыннан айырмалы буларак, Кёнигсбергныкы күбрәк кыздырылган. Төсе караңгырак, шикәре азрак, ләкин ачы бәдәмне күбрәк салу аны хуш исле һәм тәмлерәк иткән. Гаҗәеп тәмгә ия марципан белән бернинди шоколадны да чагыштырырлык түгел. Аны авыз итеп карарга кирәк. Бәдәм чикләвегеннән ясалган массаны җәю өчен уклау, пешерү өчен калыплар, китап, документ, сугышкача чыккан реклама продукциясе дә бихисап. Марципан темасына кагылмаган әйберләр дә музейда үз урыннарын тапкан. Алар Калининград өлкәсенең бүгенге тарихы белән бәйле. Киштәләрдә Кёнигсберг ресторан кафеларыннан җыелган савыт-саба һәм башка көнкүреш әйберләре. Витриналарда исә марципаннар, сыкланып туя алмаслык чын кондитер сәнгать әсәрләре. Булат Галиев заманча эксперименталь сәнгать өлкәсендә дөнья күләм танылган кеше. Медиа рәссам, галим, сәнгатьнең төрләрен синтезлау теориясе практика. 1962 елда Казан авиация институтында Прометей дип аталган студентлар конструкторлык бюросы ачыла. Әлеге оешманың эшчәнлеге хакында Гөлнур Габдрахманова безнең хезмәттәшебез белешеп кайтты. Казанда Булат Галиев исемендәге аудиовизуаль һәм технология сәнгатенә ярдәм итүче оешма бар. Ул Прометей дип атала. Андагы материаллар Совет чорының фәнни тикшеренү институтының уникаль архивлары. Бу институт эшчәнлеге сәнгать синтезы, шәһәрнең утлар белән бизәлеше, космонавтлар өчен яңа җайланмалар уйлап табудан гыйбарәт. Получили возможность показать обширную коллекцию, которая накопилась у фонда. Фондта 60 ел буе тупланган зур коллекция безне күрсәтергә мөмкинлек булды. Монда күп кенә китаплар, видеоматериаллар, фотографиялар, архив документлары һәм ут һәм музыка макетлары урнашкан. Күргәзмәдә 7 проект урын ала. Бу Александр Скрябин, Григорий Гедония, Евгений Мурзин, Булат Галиев, Флориан Юрьев һәм Сергей Зорин эскиз проектлары буенча ясалган ут һәм музыка залларының архитектура макетлары. Бүтән макетларның нигезендә композитор Александр Скрябинның новаторлык идеялары тора. Ул музыка, ут, бию, исләр, архитектура синтезын тудырырга хыялланган. Хәтта сәхнә табигать белән бәйләнешкә кереп китүне күз алдында тоткан. Этот проект, этот макет был сделан на основании рисунка Александра Николаевича Скрябина. Бу макет танылган рус композиторы Александр Николаевич Скрябин проект рәсеме буенча ясалган. Аны хәзерге заман архитекторлары HD форматында чыгарганнар. Скрябин мондый төрле утлар белән янып торган храм булдырырга хыялланган. Второй проект – это посвящение Василию Кандинскому. Икенче проект Михаил Гарсияның эше. Ул Василий Кандинскийның зур утопия булган бина идеясына багышланган. Монда нигезгә кырмыскалык алынган, бүлмәләр һәм сукмаклары белән. Бина 400 метр биеклектә булырга тиеш булган. Монда шулай ук татар филармониясе макеты да ясалган. Аны Булат Галиев, Галимҗан Барудинның туганы ясаган. Әмма ул тормышка ашмый калган. Самый большой макет, представленный на выставке, это светопамятник революции. Иң зур макет революцияга багышланган һәйкәл макет. Аны Григорий Гедония макеты белән ясаганнар. Ленинград рәссамы классик сәнгать урынына утлы музыка, утлы архитектура, утлы театр килергә тиеш дип әйткән. Бу 2000 тамашачыга театр залы дип уйланылган булган. Шушы макетлардан Россиядә аудиовизуаль, кинестетик, технологик сәнгатьнең, медиа артның, электрон музыканың башлангычын, тарихын күреп була инде. Укропны тәмләткеч кенә түгел, дәваланыш чарасы буларак та кулланалар. Аның составында А, Б, С, Е витаминнары, кальций, тимер, фосфор, аскорбин кислотасы бар. Әлеге яшелчә тәмләткечне даими куллану нәтиҗәсендә кан кислородка баеп тора. Ә йөрәк, кан тамырлары системасы эшчәнлеге яхшыра икән. Укропның орлыкларын төеп эчсәң, бавырга файдасы бар, үтке гына бик нәтиҗәле һәм әлбәттә инде температураны төшерү үзлегенә дә ия. Укроп белән таныш булмаган кеше юктыр мөгаен.
Бу хуш исле үсемлекнең яфракларын без көн сайын диярлек аш-суга тәм кертер өчен кулланабыз. Тик шулай да аның организмга ни дәрәҗәдә файдалы икән уйлап тормыйбыз. Ә бит ул витаминнарга бик бай. Чагыштыру өчен яшел укропта С витамины лимондагы караганда 3 тапкырга күбрәк. Аңарда шулай ук кишердә булган каротин да бар. Соңгысы үз чиратында иммунитетны ныгыта һәм йөрәк авыруларыннан саклый. Укроп B1, B2, П провитамины, фолий кислотасы һәм тимер, калий, кальций, фосфор кебек минераль тозларга бай. Орлыгында исә эфир майлары һәм шикәр тупланган. Укропны вакытында җыеп алу дөрес булыр. Аны сабаклары 30 см-га җитеп, кырыйдагы яфраклары 7-10 см булгач җыярга кирәк. Гадәттә июль уртасы, август башына туры килә. Яз башында утырткан вакытта беренче сабаклар чыга башлау белән җыярга була. Алай аның файдасы икеләтә арта. Халык медицинасында укропның орлыкларын һәм яфракларын элек-электән кулланалар. Әле мисырлар аның орлыгын баш авыртудан, ә үзен организмнан токсиннар кудыру өчен файдаланганнар. Укроп орлыгы төнәтмәсе аппетитны яхшырта. Шулай ук көзән җыерудан, йокысызлыктан ярдәм итә. Төнәтмә ишәгедә җыелган шлакларны чыгаручы буларак та киң кулланыла. Төнәтмәне ясау бик җиңел. Бер уч укроп орлыгына 3 литр кайнаган су салып, ышык җирдә 6 сәгатькә калдырырга. Аннары көненә 3 аш кашыгы эчәргә. Йокысызлыктан интеккәндә, йоклар алдыннан 3 кашык кабып кую да ярдәм итә. Түтәлдән турыдан-туры кулланганда, әлбәттә витаминнар югалмый. Әгәр дә кышка да бу хуш исле үләннең файдасын саклап калу өчен, сабагы белән җыеп алу белән турап киптерәләр. Аннары дым үткәрми торган савытка салып, салкын урынга куялар. Шулай ук бозлаткычта да кышка калдырып була. Менә шундый гади генә үсемлек булуына карамастан, укроп файдасы организм өчен зур. Ел дәвамында ашка тәм кертә, салатларга ямь өсти торган үсемлек өстәлегездә гел булып торсын. Манзара үз эшен кунакханә белән дәвам итә. Студиябездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Фернат Насыйбуллин һәм актер Энҗи Яруллина. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз? Исәнмесез, хәерле көн безнең мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Без сезгә бүген Корея театрына кунакка килдек. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Үзегез генә түгел, ярдәмчеләрегез бик күп икән. 13 кеше килгән. 13 кеше. Бу кайсы спектакль геройлары бу? Бу безнең Әлифба хәрефләр дөньясында дигән спектакльнең геройлары. Бу спектакль инде безнең балалар өчен, кичкенә яшьтәге балалар өчен, менә балалар бакчасына йөрүче балалар өчен куелган бик матур шундый спектакль. Әлифба турында, безнең хәрефләр турында. Әлифба бит инде ул менә яңа гына дөньяны танып белә башлаган баланың аңына юл салу дип әйтер идем мин. Менә уен форматында балага үзенең гореф-гадәтләрен, туган телен, безнең милләтебезне җайлы гына шундый уен форматы белән аңлатып була. Алар уен форматында аны күбрәк аңлыйлар. Бер кешегә дә сер түгел, соңгы арада менә бу кыйммәтләр бераз юкка чыга бара, чөнки өйдә, балалар бакчасында, мәктәпләрдә бит инде татарча сөйләшүләр, алар кимеде соңгы араларда. Шуңа күрә инде без менә шушындый уен форматы белән балаларга аны үтемле итеп өйрәтергә дә түгел, аларга күрсәтергә булдык. Менә бу кызыктырырга, Хәзерге заман балалары бит, алар ничек дип әйтим, аларга менә моны белергә кирәк, тегене белергә кирәк дип аңлатып бетереп булмый. Аларга ничектер аларны кызыксындырып, үз артыннан ияртергә кирәк. Җәлеп итәргә. Менә бу спектакль ул Курчак театры форматында барамы, ничектер катнашма? Юк. Бу интерактив спектакль. Без тамашачы каршында балалар каршында уйныйбыз. Алар кайвакта безнең якка чыгып та керәләр шунда, курчакларны тотып керәләр. Алар йомшак мендәрләрдә утыралар. Анда бик уңайлы, өйдәге шикелле, җылы, матур обстановка. Балалар белән аралашып, сөйләшеп, шулай алып барылабыз спектакль. Һәм инде әлбәттә без үзебезнең милли гореф-гадәтләрне монда без кертергә тырыштык. Җыр биюләрне, матур сабан туйларны бетерә кирәк инде. Менә шушындый күренешләрдән торган, җыелган спектакль инде бу, интерактив спектакль. Бу костюмнарыгыз да шушы спектакльнең бер өлешеме? Бу спектакльнең режиссеры безгә килеп куйды, рус язуыннан Лилия Әхмәтҗанова дигән яшь режиссер дип әйтик инде. Аның костюмнар буенча рәссамы инде Алия Гайнуллина Тинчурин театрыннан килде, композиторы Әлфит Фәрхәтшин. Һәм премьерасы ялгышмасам февраль айында булды, бит. Февральнең 22-сендә. Ничек кабул итте менә тамашачы? Тамашачы бу спектакльне бик яратып кабул итте. Хәтта монда бит инде әби бабайлар белән дә киләләр, әти-әниләре белән дә киләләр. Алар инде безгә кабат-кабат килеп рәхмәтләр әйтәләр, чөнки аларның менә тамашачының фикере инде
Безнең хәтта үзебезгә дә шул хәтле якын булды бу. Без үзебезнең бала чакларыбызны, үзебезнең туган җирләребезне, үзебезнең миллилегебезне, үзебезнең татар халкының нинди икәнлеген, аннан соң теге дәвәниләр дә кергән анда. Май, этмәчеләр, милли ризыклар, эчпичмаклар да бар анда. Анда ң хәрефе төшеп калган түгелме сезнең? Кая ул? Кая ул? Кайда ул? Үзенә сәчәнле янда. Әдилә синдәме ул? Спектакль башланды диләр абый. Үзенә синдәме ул, миндәме? Хирнат сын каралы. Бу бит ң хәрефе кыңгырауга әйләнгән. Чөнки кыңгырау сүзендә ң хәрефе бар. Ң хәрефе ул татар алибасында була торган гына хәреф. Шуннан да шулай. Менә бу спектакль ул фабуласына килгәндә бер сюжетка корылганмы? Әллә хәрефләр белән шулай берәм-берәм таныштырып баруга эзлеклелеккә салынганмы ничек? Беләсезме, аның менә ул шундый кызыклы итеп эшләнгән. Безнең бит инде алфавитта, татар алфавитында, анда бит инде алибасында 39 хәреф. А, дип китә бит инде. Безнең хәрефләр алар менә А килеп чыга, аннан соң Ң килеп чыга. Алар югалганнар. Изләп табырга кирәк. Аларны без шулай берәм-берәм изләп табабыз. Алар әле алфавит буенча гына бармый, шуңа да кызыклы ул. Ул менә Ө хәрефе 3 почмактан килеп чыга. Озын борын, Ө хәрефе. Үрдәкләр У хәрефен алып чыга. Мәсәлән, менә китәбез урманга. Орманда табыла, җир-җиләкләр табыла орманда безнең. Килеп чыга шүрәле, күбәләкләр, сез әйткәнчә менә фабула иштәлеге, аның логикасы бар инде табылган. Шулай бит Әдилә. Шуннан да кызык икән. Килегез. Чынлап та шулай. Һәм менә инде сезон төгәлләнергә җыена бит шулай бит шушы көннәрдә инде соңгы айы бара. Бу сезонның ничек дип бәяләр идегез? Бу сезон сезнең өчен уңышлы булдымы? Әлбәттә уңышлы булды. Быелгы ел безнең аеруча уңышлы, чөнки ул безнең юбилей елы, 35 еллык юбилей булды. Февраль айында біз оны менә арт спектакль белән үткәреп җибәрдек. Тамашачы алдында уйнадык бит инде. Менә хәзер әле 23-нче сезон ябыла безнең. Монда безнең Илдар Гатаулин 35-тән 5 дигән шундый чара куячак. Әле аны үзебез дә белмибез, инде шулай бит, инде сценарий буенча булачагын. Менә шундый кызыклы тамаша булыр дип өметләнәбез. Сезон ябылуга үзенә күрә бер матур нәтиҗә кебек булырга ошап тора инде. Һәм Нәүрүз фестивале гырлы бит әле бу. Шул, менә Нәүрүз фестивалендә ниндирәк өметләрегез бар, катнашачаксызмы, нәрсәләр көтәсез? Нәүрүз спектаклендә без быел ала берсе катнашабыз. Йосып спектакль белән катнашачакбыз. Бу безнең Болгар чорының 1100 еллыгы булды әле ул. Шуңар багышлап куйган спектакль иде, Йосып бит инде. Беләсез, аның режиссер әлбәттә үзебезнең баш режиссер Ринат Хасанович, пластика буенча, хәрәкәтләр буенча режиссер Марат Казиханов, да шулай үзенчәлекле хәрәкәт куелган, үзенчәлекле пластика куелган. Монда шулай килеп күрергә кирәк. Яхшы. Инде тагын бер шушындый шәхсиерәк сорау дип әйтимме? Үзегезнең балалар карый алдымы менә бу спектакльне күрделәрме, ничек әйләделәр? Бу спектакльне безнең балалар килеп карадылар. Безнең бит инде артистлар арасында бик нәни балалар да бар. Менә Ләйсәннең кызы 2 яшьлек бала, әле аңа 2 яшьтә тулмаган иде, ул бала килеп карады. Ул инде иң беренче тамашачы безнең шул булды. Кайткач сөйләгән, дәвәни булып та йөргән, ул үрдәкләр булып та йөргән. Менә ул хәтта беләсезме, бу спектакль ул әйтәм бит, менә яшь балаларның да менә исендә кала торган. Менә шундый У хәрефендә әнә үрдәк дип күрсәткән инде ул, дәвәни дип күрсәткән. Димәк, максатка ирешелгән. Алга таба да шундый дәвамлы, кызыклы уеннар булсын. Рәхмәт сезгә. Амин. Балаларга шигырь өйрәтү аларны төрле яклап үстерергә ярдәм итә. Шигырь ятлаганда баланың фантазиясе дә ныграк эшли, баш эшчәнлеге дә яхшыра икән. Хөрмәтле әтиәниләр, җәйге ял дип тормагыз, балаларыгыз белән шөгыльләнегез. Шигырь ятлау иң кулай, иң мәгъкүл ысул булачак. Önce kolfak bile gitti üzüme. Önce kolfak üzü ak bik kilişe yüzüme. Önce medşem kolfağıma yerim sinip güne. Sahnelerge çıkıp şırılım kolfaklar kiyip güne. İşlere bir grab tokup
hiç kine bu şağım, şu kışkırıp şileşmeğiz, yıkağında kurşağım, emin kübütke bararmın, idene diyuarmın, enyimden kaytuğuna şey kaynatıp koyarmın, yırtışlarımını bütürge, kurşağımda uyanır, benim kızım umham deyip, eniyemde kuanır. Bibiga haki ya tukay koda kitaba uzam ukubedge yavada uka togal kadut kardeşet kiş gaga bigjala biş bigada abi bigada biki her kitaplı kiş. Barabız bitkeşetip şkafımız bir vakit eğirirge tutundu aldı bütün kıtımını. Rere tuktamı, biribizde yıklamı, arşkadrim işigim, kilip çıktı kışıgım. Bigim açıkta da bizge, aptırap karaptıra, yanısı basıp dursan da, elege yaraptıra. Korkma sinyak bayandan, yaka bitu dişlemi, uzunu salkılmasan bir nerse de işlemi. Bigrek irin çıktı indi. Aşıkmasu hiç kaşan, ana bit boyadan birli. Silkinmi de içmezsem. Aytırsın da bir kanu basıp durgan jirine. Şu basıp durgan jirine, yatırga da irine. Ağbayının gacaplanığı çıkan hata yüzüne. Minyonda yalkav tugil dip, karap tıra kuzime. Qozan gürli bu günlerde biz şaulap gürli bağlar günün belgilep öttik. Hem bizden haberçimiz Elfiye Feyskabirova şuşu beyramның şahidi buldu. Balalar dünyası ol ulularınınkından ayrılıp tıra. Hem anda her vakit kuyaş, anda her vakit rahat. Балаларны яклау көне уңайыннан туган авылым комплексында балалар өчен ярминкә оештырылды. Ул балаларда гына түгел, олыларда да зур кызыксыну уятты. Мизгелгә генә булса да, һәркем үзенең бала чагына кайтып килде. Һәр вакытта да шушындай балалар өчен бәйрәмнәр үткәргәндә, син үзеңнең бәләкәй чагыңа кайтасың. Ул Сабантуй беренче үгәйме. Шушы ярминкәләрдә ул мороженое алалар, матур бизәнү әйберләре. Кызлар инде алар күбрәк тайраталар андай әйберләрне. Хәзерге вакытта инде кул эшләреннән ясалган төрле бизәнү әйберләре, сабыннар, алар балалар өчен дә, алар өчен дә бик кызык. Шулай ук шушы ярмаркада, ярминкәдә инде безнең мастер-класслар балалар өчен дә. Ярминкәдә рәсем ясау, төрле бизәкләр төшерү мөмкинлеге бар иде. Үзенчәлекле уенчыклар, кул эшләнмәләре тәкъдим ителде. Бирегә килеп керү белән балаларны, аларның әти-әниләрен курай тавышы каршы алды. Музыкант Рафаэль Гайзетдинов ярминкәгә татар курайларын алып килгән. Ул да мондый чараларда бала чагын исенә төшерә икән. Бала чакта хатирәләр мотор дисәм була, чөнки мин гармонда уйнарга ярата идем, җырларга ярата идем. Шуның белән бөтен культурный чараларда катнашырга туры килде. Бу чарада мин беренче тапкыр катнашам. Һәм менә алда шундай күп балалар үзенең балачагын искә төшә, рәхәтләнеп, ваемсыз вакытлар, бер кайгысыз вакытлар алда әле 3 ай каникул рәхәтләнеп үткәрергә була. Мин үзем теге авылда үскәч, авыл теге болыннар инде күз алдыма килә, хәзер менә көтәсе була дип инде күз алдыма китерәм. Шундай иң җылы рәхәт вакытлар дип булып торам инде. Бәйрәмне күрергә, ярминкә белән танышырга Казанга махсус кунакка килүчеләр дә бар. Бу бәйрәм инде бөтен халыкка, бөтенебезгә зур бәйрәм, чөнки балалар безнең тормышыбызның яме. Бәйрәм бик күңелле үтә, бик күңелле бара. Алга таба да шулай булыр дип өметләнәбез. Балаларның күңелләре шат булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Бу бәйрәмгә мин бик шат. Шушы бәйрәмгә әнием белән килдем. Балаларның йөзендә һәр вакыт елмаю булсын. Әти-әниләрнең күңелендә алар өчен горурлану хисе яшәсен. Ә олылар бер кайчанда үзләренең сабый вакытларындагы самимилекне югалтмасыннар иде.
Халкыбыз элегелектән шишмә күлләрне чистартып, күз карасыдай кадерләп торган. Безнең балачагыбыз да гүя шул саф шишмәләрдән башлана. Яшел ширәмле шишмә юлы безгә тормышка юл күрсәтә. Алар гүя халык тормышының истәлек хатирәләре турында сөйлиләрдер сыман. Шулайтып манзара тапшының шәршәмбе чыгарылышы ахырына якынлашты. 8 июнь пәнҗешәмбе көне ниләр күрергә мөмкин? Ал хәбәр. Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы Балташ районы белән берлектә зур утырыш үткәрә. Программа нинди чаралардан гыйбарәт, катнашучыларны нинди яңалыклар көтә? Әйдәгез бу турыда бергәләп белеп үтигәле. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Мамадыш районының Тәкәнеш авылына булыр. Biz sizin bilen bugün tam bir temne rizq hazırlarız. Tavuk eti, taşkabak, sır aldım, sahari, yumurka, hem süt, en kiregi dilek. Бәхетле булу кешенең үзеннән тора. Берәүләр аны гомер буе көтә, икенчеләре туктаусыз эзли, өченчеләр бөтен җирдән дә таба. Сез дә аны эзләмәгез, үзегез булдырыгыз. Алда тагын күп гомер калгандыр, беребез дә белми, шуңа күрә якын кешеләр безгә әйтәсе килгән җылы, кадерле сүзләрне үзебездә тотмыйк әйтеп калыйк. Шуның белән тапшырыбыз тәмам, шатлыклы очрашулар насыйп булсын. Илдар абый, сезгә бик зур рәхмәт. Исән булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.